Тыңлағысы кешелер bu изге хәбәрне, тыңлағысыз Алла турыны да. Хәбәрләрнең үлемсезе булып, ул күчкән буыннан буыныга. Күп ғасырлар аша килеп җиткән шушы хәбәр безнең көннәргә. Бөек Аллам синең изге исемең, кабатлана төрле телләрдә. Мактау сиңа, Раббым, һәмдан сиңа, Гайсә булып җиргә килгәнсең. Безнең гөнаһларны син үзеңә алып, Корбаны булып кашта үлгәнсең. Үлгәнсең дә кабат терелгәнсең, коткарырга безнең җаннарны. Алып барыр өчен мәңгелек тормышка, Раббым сиңа инанганнарны. Син гаделлек, син мәңгелек яшәү, рәхмәт сиңа бөек Аллабыз. Синең үлемсезлегең валадан да, тезләнеп без сәҗдә кылабыз. Синең үлемсезлегең валадан да, тезләнеп без сәҗдә кылабыз. Аминь.